Appak qarlı qış ayının төсе безнең өчен кызганычка каршы каралды. Яшәргә дип якты дөньяга килгән газиз кешебез бик иртә күзен йомып мәңгелек йортына китеп барды. Сүзебез Иске Кулатка эшчеләр поселогында гомер кичергән якыныбыз Багдалова Гөлҗихан Рязап кызы турында булыр, дип башлана әлеге хәтер хаты. 1960 елның 11 февралендә сөеклебез якты дөньяга аваз салды. Ташы өстенә теркәп куйган саннар арасында булган сызыгы бик кыска булды. Җир шарын чорнап алган таҗлы вирус безнең гаиләне дә шикләтеп узмады. 2021 елның 9 ноябрь көнне кара төскә чумып, кайгы яңгыры белән юылды. Әнкәебез, сөекле әтиебез Ринат Расимович белән матур гаиләләрендә безне, 2 балаларын, кызлары Римма һәм уллары Русланны тәрбияләп үстерделәр. Гомер буе авыр хезмәттә, Иске Кулатка совхоз фермасында бызаулар караучы һәм параллель рәвештә ветеринар булып эшләгән әниебез бары көчен безнең өчен куйды. Парлы канат кагырга аларга узак язмады. Әмма язмыштан узмыш юк дигәндәй, 17 ел соңгы гомерен әнкәй тормыш иптәше Ахтямов Фәни сабый белән үткәрде. Икесе дә тормыш җанлы кешеләр буларак мал-туар, кош-корт асрап, бакчада яшелчә җиләк-җимеш үстереп, матур көн күрделәр. Айрыша оныкларын үстерешергә ярдәм итүләре аңлатып бетергесез кыйммәткә ия булган эшләре иде. Килене Мадина, оныклары Дамир, Тимур, Денис, Диана бүген иң олы югалту кичерүчеләр санында. Мин дә, сеңлесе Галия, балаларым Тимур һәм Шингиз, киленем Гүзәл, энесе Шамил да, тормыш иптәше Наилә дә бик зур апабызны юксынабыз. Әнием урынына калган иң якын кешем буларак, ул һәр вакыт беренче сердәшем, ярдәмчем иде. Минем балаларымны да үзенеке сыман якын күреп, аларга төрле яктан ярдәм итәргә ашыкты. Аңа кайчан гына килеп кермә, сый тулы табыны белән каршылый да, йомшак күңеле, җылы йөрәге, наз тулы карашы белән сабырлык кылып бар зарыңны тыңлый. Ул гына безне барыбызны да аңлый иде төсле. Ул гына һәрбер мәсьәләдән чыгу юлы белә иде сыман. Күрше-күлән, дуслары да аны бик ярата иделәр. Авыр шул синең хакта үткән заманда сөйләргә якыныбыз. Әле һамында барыбыз да аның шалтыратып, хәлләр белешкәнен көткәндәй булабыз. Йөрәкләр әрнеп сыкраса да, яралар төзәлә алмаса да, беләбез, сине җаныкаем кире кайтарып булмаганын. Фотосурәтләргә карап, ягымлы елмаюыңны күреп, күзләребезгә яшьләр тигелә. Яшәргә дә, әле яшәргә иде син алтыныбыз. Әмма мәңгелек дөньяда да синең сыман яхшы кешеләр кирәктер. Бездән риза булып, тыныч кына ятса идең йөрәгебез. Китеп бардың, көтмәгәндә апам. Нигә генә бик аз яшәдең? Нигә генә соңгы минутыңда тынычлан дип миңа дәшмәдең? Мин дә сиңа ярдәм итәр өчен ни өчен соң кешеләр тапмадым? Үлем дигәннәре аямады, синең истәлекне сакладым. Газиз әни, ышанычлы юлдаш, бик кадерле идең әбидә. Югалтудан чыккан яраларны төзәтә алмас әле берни дә. Кабереңә барып, баш очымда сиңа кылдык җаным дугалар. Якын кешеләрең китеп баргач, бигрәк авыр ятим калалар. Тыныч ят син, бездән риза булып, синең исемең йөрәк түрендә. Сакла Раббым якын кешеләрем, бик әшетәм шушы үлемдә. Якташыбыз Гөлҗихан Рязап кызының ятар урыны Гөлбакча, керәсе урыны җәннәт булсын. Бар якыннарының да тирән кайгысын уртаклашабыз. Belgitmedi şirlegeş Yemi sündü bülme
Kızık bastı küngüleni, kıyalmadın yaşlarını, tegereşip tügüledi. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalgaş, sensiz bitmiş eylerimde, yapraksız, nursuz ağaç. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalgaş, sensiz bitmiş eylerimde, yapraksız, nursuz ağaç. Nursuzlandı yakıtı dünyam, yok yaşının jalası. Kile bara bir tuğtavusuz, uksip yalayısın. Senin dilleri yaşargen gün, yaşalmagan de kibik. Karşı ola idin mini, paraşın bilen übe. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalgaş, sensiz bitmiş eylerimde, yapraksız, nursuz ağaç. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalgaş, sensiz bitmiş eylerimde, yapraksız, nursuz ağaç. İsten çıkma seni de senin sыңғытын alışların. Nikkel yuğaltıdan tıra gönürlük ağışları. Biledizmi kadirlerin, kadirliler var şokta. Sen baxtli bitenkeyim, kabirin tuğan yakıta. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalgaş, sensiz bitmiş eylerimde, yapraksız, nursuz ağaç. Havalarda jitmeyi kibik, üdenisiz kalgaş, sensiz bitmiş eylerimde, yapraksız, nursuz ağaç. Sensiz bitmiş eylerimde, yapraksız, nursuz ağaç.